Гомер ага үзенең авырлыгы җиңеллеге белән тагын 1 ел артта калды. Узган 2020 ел ил күләмендә Хәтер һәм дан елы республикада ТАССРның барлыкка килүенең 100 еллыгы дип игълан ителде һәм башкарылган эшләрнең күбесе әлеге даталарга багышланды. Әмма 2020 елда дөнья күләм пандемия планлаштырылган барлык эшләргә дә үз корректировкасын кертте. Шуңа да карамастан районыбыз халкы бердәм булып, бүтән көчне бер йодрыкка туплап, авырлыкларны җиңеп килде. Бер генә өлкәдә дә ул икътисадмы, сәнәгатьме, нефт тармагы яки авыл хуҗалыгымы эш тукталып тормады. Авыл хуҗалыгы узган елда басулардан рекордлы уңыш җыеп алды. Бу гектарыннан 36,8 центнер. Соғып алган сыер сөте күләме дә узган ел белән чагыштырганда 7%-ка күтәрелгән. Нәтиҗәдә авыл хуҗалыгы җитештергән продукцияне сатудан кергән акча узган елга караганда 42%-ка арткан. Авыл хуҗалыгы өлкәсендә эшләүчеләрнең уртача хезмәт хакы 27117 сумны тәшкил итә. Районда бүген 2 зур холдинг, Агросила һәм Союз Агро җәмгыятьләре эшләп килә. 6 уртак хуҗалык, 95 крестьян фермер хуҗалыгы, 13 меңнән артык шәхси ярдәмчел хуҗалык бар. Тагын бер инвестор җәмгыяте үзенең эшен башлады. Район хакимияте тарафыннан кыр эшләре вакытында 800 мең сумлык 942 сертификат тапшырылган. Районның 3 комбайнчысы республика ярышларында җиңеп 100 мең сумлык акчаларда премия алган. Район даими нефтчеләр ярдәмен тоеп яши. Соңгы елда аларга да нефт сату бәясе төшү нәтиҗәсендә җиңел булмады. Шуңа да карамастан, Татнефть акционерлык җәмгыяте ярдәме белән Мәлбәгыш авылы Актубаның 2 номерлы мәктәпләренә заманча җиһазландырылган химия, биология кабинетлары булдырылды. Ознакай киемнәре фабрикасына медицина битлекләре, башка саклану чаралары тегү өчен махсус станок сатып алынды. Нефтемаш заводы Кырым Республикасында модульле фаплар төзү өчен зур заказ алды. Бу үз чиратында 45 кешегә яңа эш урыны булдыруга китерде. Федераль һәм республика социаль программаларда район уңышлы катнаша һәм җиңеп килә. Шуның берсе нәтиҗәсендә Сөембикә урамы бөтенләй белән үзгәртелде һәм шәһәрнең иң матур җиренә әйләнде. Чираттагысы Ознакайның Кара елга яр буен төзекләндерү проекты. Проект кече шәһәрләрдә уңайлы тирәлек булдыру буенча Бөтен Россия программасында җиңүче. Әлеге эшләр өчен 70 миллион сум акча бирелә. Төзекләндерү эшләре 21 елның языннан башлана. Ознакайда яшәүче христианнарга гыйбадәт кылу өчен төзелә башлаган храм буенча да ел дәвамында олы эшләр барды. Төзелешкә шулай ук Татнефтьнең аерым подразделениялары көч кертте. Ишегалды территориясын төзекләндерү буенча 4 еллык программада Ознакайның 148 ишек алдында юлларны яңадан түшәү, утыргычлар, балалар өчен уйнау, спорт майданчыклары булдыру, яшелләндерү, яктырту эшләре алып барылды. 2020 елда 28 ишек алдында шундый эшләр үтәлде. Социаль ипотека буенча ел дәвамында 28 яшь гаилә яңа фатирга керде. 7 ятим шулай ук үзләренең торакка булган хокукларын тормышка ашырды. Сәясәт өлкәсендә узган елда 2 зур вакыйга булды. Россия Федерациясының Конституциясына үзгәрешләр кертүгә тавыш бирү һәм Татарстан Республикасы президентын сайлау. Район буенча халыкның 83% Миннеханов Рөстәм Нургали улына үз тавышын бирде. Ел медицина өлкәсендә эшләүчеләргә аеруча зур сынау булып төште. Алары бүгенге көнгәчә гадәттән тыш хәлләр режимында эшлиләр. Бу өлкәдә дә нефтчеләребезнең ярдәме күп. Ковидка каршы чаралар башлану белән Татнефть медицина хезмәткәрләренә саклану чаралары, ашыгыч ярдәм машиналарына ягулык һәм башка кирәк-яраклар өчен 8 миллион сум акча белән ярдәм итте. 2 кислородлы газификатор алып бирде. 2020 елда Баланлы бүләк авылында яңа ФАП төзелде. Республика сәламәтлек министрлыгы тарафыннан районга бер ашыгыч ярдәм машинасы, табибларны йөртү өчен 2 җиңел машина кайтарылды. Гемодиализ үзәге эшли башлады. Вавилов исемендәге паллиатив ярдәм кабинеты булдырылды. Бернигә карамастан диспансеризация эшләре дәвам итте. COVID-19 пандемиясына каршы барган көрәштә төрле иҗтимагый оешмаларның да өлешен әйтеп китәргә кирәк.
район хатын-кызлар җәмгыяте, Аккалфа хатын-кызлар оешмасы, Азнакай волонтерлары, ата-аналар комитетлары, инвалидлар җәмгыяте, маскалар тегү, өлкән яшьтәгеләргә азык-төлек, медикаментлар китерү, дистанцион укуны оештыру һәм башка шундый мөһим мәсьәләләр буенча ярдәм иттеләр. Мәгарифтә 2019-20 уку елы дистанцион форматта алып барылды. Республика программалары кысаларында районның белем бирү һәм мәктәпкәчә тәрбия учрежденияларында ремонт эшләре алып барылды. 4 балалар бакчасында капиталь ремонт үтте. 30 елдан артык кулланышта булган 8 бакча яңартылды. Инде 3 ел рәттән Азнакай республика буенча спорт шәһәре исемен йөртә. Бу гаҗәп тә түгел. Чөнки шәһәрдә яшәүчеләрнең 54% нинди дә булса спорт төре белән шөгыльләнә. Булганнарны өстәп узган елда шәһәрдә 2 яңа спорт мәйданчыгы төзелде. Республика программасы буенча махсус ГТО нормаларын үтәр өчен спорт мәйданчыгы җиһазландырылды. Шорт-трек көрәш буенча Азнакай спортчылары Россия беренчелегендә. Сәламәтлекләре чикле булган спортчыларыбыз командасы республикада 5 ел рәттән беренче. Узган 2002 елда районда 160 күләмле спорт сәламәтләндерү чарасы оештырылды. Спортчыларыбыз 80 региональ, республика, бөтен Россия һәм халыкара ярышларда катнашты. Елдагыча район мәдәният хезмәткәрләренең эше районда барган тормыш белән тыгыз элемтәдә барды. Ел дәвамында оештырылган 170-тән артык чара ТАССРның 100 еллыгы, бөек җиңүнең 75 еллыгына багышланды. Шул исәптән авыл клублары арасында барган үзешчән сәнгать осталарының смотр бәйгесе дә. Мәдәният учрежденияларын һәм балалар сәнгать мәктәпләрен төзү һәм капиталь ремонтлау буенча республика программалары кысаларында Актүбә балалар сәнгать мәктәбендә капиталь ремонт үтте. Яңа юл микрорайонында 200 урынга исәпләнгән күп функциялы үзәк ачылды. Азнакайда төрки халыкларының халык авыз иҗатын пропагандалау максатыннан Чатыртауда җыен төрки халыкларының фольклор фестивале санитар-эпидемик чаралар аркасында онлайн форматта узды. Ул гыйнвар айында Яңа гасыр планета телеканалында күрсәтелде. Сабан туе 2002 милли бәйрәме, Акбуе халыкларының бөтен Россия бәйрәме Сабан туе кебек чараларда онлайн форматта барды. Бу чараларны республика халкы социаль челтәрләрендә һәм Яңа гасыр телеканалында карарга мөмкинлек булды. 2020 елның җәендә ТАССР оешуга 100 ел тулу уңаеннан Азнакай районы Татарстан автоном Совет Социалистик Республика төзелүнең 100 еллыгы әләме эстафетасын кабул итте. Эстафета флагы шулай ук Татарстанның иң бөек ноктасы Чатыр тауына да күтәрелде. Әлеге бәйрәм олы вакыйга булып, район халкының үз туган җире, туган Татарстаны белән горурланып яшәвен күрсәтте. Татарстаныбыз чәчәк өчен bizim bugün büyük güç koydu. Şimdi hazır sizden sirat. İstafetini hem şu Respublika flagını sizge tapşırabız. Туган көннәр белән котлыйк әле. Бүләк итик алсу гөлләрне, телик әле сезгә якын итеп киләчәктә матур көннәрне. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Иң матур теләкләр, ихлас, тәбрикләү сүзләре бүген дә үзләренең туган көннәрен билгеләп үтүчеләр хөрмәтенә юлланыр. Инде иң беренче тәбрикләү хаты үзенең 30 яшьлек матур юбилейын билгеләп үтүче Галямов Артур Олегович хөрмәтенә юлланыр. Туган көнең котлы булсын, кояш сиңа елмайсын, һәр туачак кояшлы көн сиңа шиксез бәхет яудырсын. Кадерле улыбыз, оныгыбыз, абыебыз Галямов Артур Олеговичның 16 февральдә туган көне, 30 яшьлек юбилейы. Кадерлебез, иң газиз кешебез, улыбыз, оныгыбыз, абыебыз безнең. Син ачык йөзле, акыллы, зирәк, шаян телле һәм ярдәмчел. Алга табада бүгенгедәй яшь күңелле булып, һәр туар көнгә сөенеп яшәргә язсын үзеңә. Сине яратып, һәр вакыт терәк булучы без якыннарың барын бер вакытта да
онытма. Һәр туар таң сиңа сөйініш һәм яхшы хәбәрләр генә китерсен. Алга табада үзеңнең кадерле һәм кирәкле икәнеңне тоеп, без әти-әниеңнең ныклы терәген, таянычын тоеп, якыннарың, туганнарың, дусларың белән һәр вакыт бердәм булып, аралашып гомер итәргә язсын. Хыял максатларың чынга ашсын, көчле рух, сүнмәс яшәү дәрте белән туар көннәрне сөенеп каршы алсын. Йөрәк түреннән чыккан ихлас теләкләр барысы да кабул булсын. Имәндәй тазалык, саулык телибез үзеңә. Яшьлегеңнең гомере озын булсын. Шушы мизгелләреңнең тәмен тоеп, тормыштан ян табып, горур башыңны бердә имишә, һәр туар таңга куанып кына яшә. Кутлы булсын, Артур, туган көнең, нурлар чәчсен, һәр чак йөзләрең, кайгы хәсрәт күрми, бәхет белән үтсен синең килер көннәрең. Бәхет бит ул ныклы сәламәтлек, гөрләп яшә, бердә буйыкма, кыю атла гомер юлларыңда, күңелсезлекләргә бердә юлыкма. Бер кайчанда каушап кала күрмә, юлдаш булсын сиңа сизгерлек, хыялларың чынга ашсын, калдырмасын сине өлгерлек. Балам, бүгенгедәй гел елмаеп яшә, күңелеңдә нурлар уйнасын, тормышыңда бәхет юлдаш булсын, авырлыклар һич тә тоймасын. Сине яратып иңизге теләкләр белән әти-әниең, әби-бабаң, сеңлең белән кияү Динар Ләйсән диелде әлеге матур тәбрикләү хатында. Әлбәттә, матур котлау сүзләре, юлланган теләкләргә без дә кушылабыз. Артур, туган көнегез котлы булсын. Якын кешеләрегезне һәр вакыт бүгенгедәй шатландырып, сөендереп, саулык, сәламәтлек белән гомер кичерегез. Сүзгә сүз килергә, якын дуслар көбек бер утырып, килештерергә иде җай табып. Тормыш җилләре исә як-якка үтә, төртә, ачык җилкәннәргә исеннәр әйдә, исеннәр җилләр әйдә.
Христиан бәйрәме юбилейы белән Гөлнур Әкрәм кызы Хөсәйнованы тәбриклибез. Гөлнур апа, сезне экраннар янына якынрак дәшәбез. Иң изге матур котлау сүзләрен якын кешеләрегез сезнең хөрмәткә яңгырата. Туар көннәр бәхет алып килсен, елмаю йөзеңнән китмәсен, якын кешеләрең янәшәсендә һәр чак гөрләп яшәсин. Һәрбер кеше бу дөньяга бәхетле булыр өчен туа, бәхетне үзе тудыра һәм саклап калып, башкаларга өләшергә омтыла. Азнакай шәһәрендә яшәүче безнең өчен кадерле булган әниебез, әбиебез, кодагыебыз Хөсәйнова Гөлнур Әкрәм кызына 60 яшь тулды. Гөлнур Әкрәм кызы Азнакайда Асыя һәм Әкрәм гаиләсендә икенче бала булып туып үсә. Яраткан сеңелкәш, кадерле кыз булып буйга җитеп, Казан хисап кредит техникумын тәмамлап туган ягына кайта. Яшьлек мәхәббәте яратканы Хөсәйнов Илдар Шәһадәт улы белән кавышып, матур тату гаиләдә 2 бала тәрбияләп үстерә алар. Бик кызганыч, тормыш иптәше бүгенге матур мизгелләрне аның белән бергә каршы ала алмый. Гөлнур Әкрәм кызы эшен җиренә җиткереп эшләве, үз-үзенә дә, башкаларга карата да таләпчәнлеге, төгәллеге, пөхтәлеге белән һәр вакыт аерылып торды һәм соклануга лаек булды. 1984 елдан башлап бүгенге көнгә кадәр мәдәният идарәсендә хисапчы, баш хисапчы булып эшли, лаеклы ялда булуына карамастан, бүгенге көндә дә эшләвен дәвам итә. Кадерле кешебез безнең, газизебез, бердән-беребез, дөньяның саф һавасын сулап, ризыкларын татып, гүзәллеген күреп, үз аякларың белән йөреп, балаларың, туганнарың белән бергә гомер кичерүең сине бу дөньяда бик тә бәхетле итә. 60 ел эчендә Ходай биргән гомереңдә күпме авырлыклар күтәреп узгансың, газаплар кичергәнсең, шулай да син сынмагансың, сыгылмагансың. Берсеннән берсе шибәр, инҗе бөртегедәй балалар үстереп, хәзер инде шулар уртасында балкып утырасың. Киләчәктә дә тормышыбыз синең янәшәңдә түгәрәк булып, матурлыкка сөенеп, бәхетле мизгелләр кочагына төренеп яшәсәк иде. Бердән-беребез, газиз әниебез, көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Кайгы, хәсрәт күрмәй һаман шулай безгә терәк булып яшә дә яшә әле. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчендә рәхмәт. Барысы өчен мең рәхмәт үзеңә. Әни бит ул өйнең яме, тормышта олы бер терәк. Сәламәт бул, озак яшә. Син бит әни безгә бик кирәк. Иң изге күркәм теләкләр белән сине яратучы, хөрмәт итүче балаларың һәм кодагыйларың диелде әлеге ихлас тәбрикләү хатында. Әлбәттә, без дә чын күңелдән шушындый ихлас, матур теләкләргә кушылып, Гөлнур Әкрәмовны сезне матур бәйрәмегез, юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Якты кояш йөзегезгә һәр вакыт елмаю гына бүләк итсен. Якын кешеләр җылы, назлы сүзләр әйтеп сөендерсен. Якын кешеләрегез янәшәсендә, гаиләгез янәшәсендә алга табада куанып, саулык, сәламәтлек белән сөенеп кенә яшәүләр ясын дип, матур музыкаль бүләкне дә сезнең хөрмәткә яңгыратабыз. Юбилеегыз котлы булсын. Sağışlanma doğan günündə Yıllarım ussa da Köngüllərim tulsa da Şadlıqda ötsün senin Bugünkü doğan günün Yıllarım ussa da Köngüllərim tulsa da Şadlıqda ötsün senin Bugünkü doğan günün Bu dünyanın madurluğunu görsün Yaşıl birlə bit birgənə Seni hürmət edib bugün bizə də Təbrikli
матур котлау сүзләре, ихлас теләкләр Әсфия апа Гурьянова хөрмәтенә юлланыр. Син иң газиз кешебезгә, син яшәү чыганагы, синнән дә газиз кешеләр бар микән җирдә тагы. 18 февральдә безнең кадерле әниебез, әбиебез Гурьянова Әсфия Җиһангир кызына 80 яшь тула. Әниебез 1941 елда Әлмәт районы Сөлей авылында колхозчылар гаиләсендә 5-нче бала булып дөньяга килгән. Мин сугыш чоры баласы дип сөйли ул. Тормышны таный башлаганчы ук аның авырлыкларын үз җилкәмдә татыдым. Ачлыкны да, ялангачлыкны да кичердем мин. Сугыш безнең бала чагыбызны тартып алды шул. Әти сугышка киткәч, без 5 бала калдык. Ягарга утын да юк иде. Мин бишектәге бала өстенә түшәмнән тамган тамчылар боз булып ката торган булган. Ачлык сугыш чорында да, сугыштан соң да безне бик нык сынады шул. Эшегән бәрәңге җыеп, әни шуннан кәлҗәмә пешерә иде. Безне урман җыйдырды. Яз җитү белән урманда төрле үлән, җиләк җыеп ашап үстек. Җир җиләге җыеп, күрше Михайловкага барып, бәрәңгегә алыштыра идек дип сөйли әни әле бүгенге көндә дә. Кечкенә сеңлемне өйдә калдыра алмый идем дип исенә төшерә әни. Сеңлемне карап, мәктәпкә бармый калсам, укытучы апа өйгә үк килеп, әнигә шелтә белдерә иде. Шуңа күрә апаемны да үзем белән мәктәпкә йөртә башладым. Тактага чыкканда 3 яшьлек апаем да миңа ияреп чыга иде. Әмма ләкин, нинди генә авырлыклар булуга карамастан, безнең әниебез 7 еллык мәктәпне Сөләйдә, 10 еллык мәктәпне 7 чакрым җәяү йөреп, Кәшердә укып тәмамлый. 18 яшендә ул Кама Исмәгыйль урманчылыгында исәп-хисапчы булып хезмәт юлын башлый. Шул вакытта урманчылыкка яшь урманчы Гурьянов Степан Григорьевич эшкә урнаша һәм алар яратышып гаилә коралар. Соңыннан Гурьяновлар гаиләсе Азнакайга күченеп китә һәм әниебез 1967 елдан башлап лаеклы ялга чыкканчы Азнакай ипи заводында экономист булып хезмәт итте. Гаиләдә шул вакытта без 3 бала Венера, Эльвира туабыз, тәрбияләнәбез, югары белем алып, тормыш юлына да аяк басабыз. Бүген исә, бүгенге барлыгыбыз, яшәешебез, алган белемнәребез һәм бу тормышта ирешкән уңышларыбыз өчен әти-әнигә шиксез рәхмәтләребезне җиткерәбез. Әйе, без тырыш, тәртипле һәм хөрмәтле гаиләдә әти-әни канаты астында тәрбияләнеп үстек. Беренче көннән үк 48 ел буена әни белән әти һәр вакыт бергә булдылар. Бакча үстерү дисеңме, мал туар карау дисеңме, умарта үрчетүме, балаларны тәрбияләүме? Алар һәр вакыт бер-берсен хөрмәтләп, аңлашып яшәделәр. Һәр вакыт бер сүздә бердәм булдылар. Безгә дә һәр вакыт терәк, таяныч булып яшәде алар. Без балаларны да яшьтән үк хезмәткә һәм хөрмәткә өйрәттеләр. Бар эшкә дә без әнә шулай әти-әнидән үрнәк алып өйрәнеп үстек. Әти белән әнигә һәр вакыт ярдәмче булдык. Алар белән бер сүздә булдык. Шуңа күрә безнең әниебез бүген дә әле мин 3 балам, 7 оныгым тәрбиясендә хөрмәттә яшим дип сөенә. 18 февраль көнне безнең әниебезгә 80 яшь. Әйе, бүген без күңел түрендәге ихлас теләкләрне кушып, әниебез, әбиебез Гурьянова Әсфия Җиһангир кызын котлап, аңа иң мөһиме сәламәтлек теләп, бәйрәме белән тәбриклибез. Өебезнең нуры булып, безне сокландырып, һәр вакыт яхшы кәефтә, безнең белән янәшәдә озын-озак гомер ит, газиз кешебез, әниебез. Сине чын күңелдән яратабыз. Син бит бу дөньяда бер генә. Сәламәт бул, озак яшә. Кадерлебез, син генә. Иң изге теләкләр белән сине яратып һәм хөрмәт итеп, балаларың Венера, Эльвира, кияүләрең Азат, Рөстәм, киленең Лилия, оныкларың Ирек, Әминә, Айдар, Мәдинә, Хәйдәр, Мирхәйдәр һәм Кәрим диелде әлеге матур котлау хатында.
Hürmetli Esfiye апа, бәйрәмегез құтлы булсын. Балалар, ыныклар хөрмәтендә алга табада бүгенгедәй кадерле булып, сөйгенеп яшәүләр язсын. Иң мөһиме сезгә ныклы саулык, сәламәтлек, күңел кирлеге, күңел тынычлыгы телибез. Якыннар янәшәсендә тормыш юлларыгыз озын булсын. Шул озын гомерләрне сөйгенеп яшәр өчен сезгә иң мөһиме сәламәтлек теләп калабыз. Sürtüp midelerime üstümesin bolama diye Sinüslerden beni davullardan saklap koymasın deyip miyima jile deyip Sinüslerden beni davullardan saklap koymasın deyip miyima jile deyip Bugün sina parak sokulananda Üstümesin eni geldimin Bigreklerde motor, bigreklerde şiber Yep yaşaleminem eneyim Bigreklerde motor, bigreklerde şiber Yep yaşaleminem eneyim Yüzün aşağı giygen Külemegede Kızlarga din atlap kileşir Sin bulganda şolay rahat bizge Sin bulganda yemele köyüşe Sin bulganda şolay rahat bizge Sin bulganda yemele köyüşe Sin aparap bugün sokulananda Üstümesin eni gelimin Bigreklerde ungan, bigreklerde tüzüm Bigreklerde sabır eneyim Bigreklerde ungan, bigreklerde tüzüm Bigreklerde sabır eneyim Ул картлык дигәне дә әле ерак торсын ул еллар Әле бар сөясе оныкларым Әле үстерәсе улы кызлар Әле бар сөясе оныкларым Әле үстерәсе улы кызлар Бәйрәмендә ни pişken üzükküne alır bir cimiş Bigreklerde sine yaratabız Uzak saklan şulay yaş biliş Bigreklerde sine yaratabız Uzak saklan şulay yaş biliş Restire sürtü bitelerime Üstümesin balama diye Sinüslerde beni davullardan saklap Koymasın deyip miyima jile deyip Sinüslerde beni davullardan saklap Koymasın deyip miyima jile deyip Bugün sina parak sokulananda Üstümesin eni gelimin Bigreklerde motor, bigreklerde şiber Yep yaşaleminem eneyim Bigreklerde motor, bigreklerde şiber Yep yaşaleminem eneyim Bigreklerde motor, bigreklerde şiber
яп-яшәл минем әнәем. 70 яшьлек юбилейы уңайыннан Роза апа Хәбибуллина хөрмәтенә ихлас матур тәбрикләү сүзләре яңгырасын. Син өебезнең нуры, барыбызның күңел көзгесе, алга табада гел сөенеп яшә. Йөрәктән чыккан сүзләр бүген сиңа ирешсен. Безнең яраткан әниебез, әбиебез Хәбибуллина Роза Фәтхелислам кызының 16 февральдә туган көне 70 яшьлек юбилейы. Кадерлебез Баулы районы Исергәп авылында туып үсә. Искиткеч табигатьле якта үскәнгәме әниебез дә бик тә матур, ягымлы, гүзәл, саф йөрәкле, йомшак күңелле, җырга, моңга бик тә бай кеше. 10 еллык мәктәпне тәмамлагач, ул Бөгелмә шәһәрендәге төзүчеләр техникумына укырга керә һәм әнә шунда укыганда эшли дә башлый. Шул елларда ул безнең әтиебез Карамалы егете Хәбибуллин Әнәс Гатаулла улы белән таныша һәм 1973 елның 17 августында матур гаилә корып җибәрә 2 яшь йөрәк. Шушы матур гаиләдә 2 кыз тәрбияләп үстерә алар, югары уку йортларында укыталар һәм кияүгә бирәләр. Азнакай шәһәренең авыл хуҗалыгы идарәсендә, проект смет оешмасында һәм ТМНУ идарәсендә 30 елдан артык инженер-техник, баш хисапчы, экономист булып тырыш хезмәт куйды ул. Үз эшен яратучы һәм хөрмәткә лаек, хезмәттәшләреннән ихтирамлы мөнәсәбәткә ия булган кадерле кешебез бүгенге көндә дә хөрмәт һәм ихтирамга лаек булып гомер кичерә. Хәзер инде ул әлбәттә лаеклы ялда, Карамалы авылында гомер кичерә. Кызганычка каршы 10 ел элек әтиебез безнең арабыздан китте. Бергә алар бары тик 36 ел гына яшәп калдылар. Олы кайгы, югалтуга карамастан әниебез әле дә төп йортның учагын сүндерми саклый. Безне тәмле тәбикмәкләре, бәлешләре, ашлары белән һәр даим көтеп каршы ала. Җәй көне аның бакчасы шау чәчәкләргә күмелә, тәрәзә төпләре саен гөлләр үсә. Өе ямьле, бөхтә, җылы аның. Хәзер ул 6 оныкның кадерле, яраткан әбисе дә әле. Әниебез, әбиебез, ихлас күңелдән шатлыклы бәйрәмең, юбилейың белән чын күңелдән котлыйбыз үзеңне. Син җир йөзендә безнең өчен иң кадерле кеше. Тормыш сынауларын горур үтеп, бүген безгә зур терәк, яхшы киңәшче, йортыбызның зур таянычы булып гомер кичерәсең. Алга таба да ныклы сәламәтлек, озын гомер, күңел тынычлыгы һәм бәхет телибез үзеңә. Озын гомер ясын әни сиңа. Сызламасын аяк-кулларың, сау сәламәт яшик бергәләшеп киләчәкнең алгы көннәрен. Якты кояш һәр чак юлдаш булсын, шатлык тоеп типсен йөрәгең. Кайгы хәсрәттә сине урап үтсен, кабул булсын һәрбер теләгең. Төрле чакны күргәнсеңдер, йөрәгеңдә күптер ярада. Киңәшчебез, терәгебез булып озак яшә безнең арада. Син булганга әнибез бәхетле, синең белән якты көнебез, безнең белән син дә бәхетле бул, сиңа озын-узак гомер телибез. Котлау хисләрен кызлары Эльмира һәм Венера киявы Илшат, оныклары Азалия, Замат, Рәзил, Данияр, Алмаз һәм Айрат ирештерә диелде әлеге матур тәбрикләү хатында. Шушы матур котлау сүзләренә барлык туганнары, якыннары да кушыла диелде әлеге тәбрикләү хатында. Инде әлбәттә шушындый матур котлау сүзләре генә түгел, әле иң матур теләкләр 16 яшен 17 февральдә билгеләп үтүче Рәзилгә дә яңгыратабыз. Туган көннәр котлы булсын, кояш сиңа елмаеп торсын, әти әниеңнең куанышы булып, әбиеңнең терәге булып, алга табада хыялларыңны чынга ашырып, яшәргә дә яшәргә язсын дибез. Алда сине бары уңыш кына көтсен, укуыңны да исән сау тәмамлап үзең теләгән һөнәр буенча алга табада белем алып, якын кешеләреңне һәр вакыт шатландырып кына яшәүләр язсын дигән иң матур, ихлас тәбрикләү сүзләрен дә Рәзилгә юллыйбыз. Матур котлаулар, ихлас теләкләр барысы да чынга ашсын, фәрештәләрнең амин дигәненә туры килеп торсын. Иң матур котлау сүзләрен җырга төреп, матур бәйрәмен, туган көнен билгеләп үтүче Роза апа хөрмәтенә яңгыратабыз.
Құтлы болсын әни туған күнің, назлап қына сиңа дәшәрбіз. Алла бирса синең белән бергә, ұзақ еллар тағын яшәрбіз. Рәхмәтім зур сиңа ұзақ яшә, бізге бит сине бик зур юаныш. Арып талсақ тормыш юлларында, син бар әлі бізге таяныш. Рәхмәтім зур сиңа ұзақ яшә, бізге бит сине бик зур юаныш. Арып талсақ тормыш юлларында, син бар әлі бізге таяныш. Ренжімеші әни өскен шақта, түрлі шақларыбыз боладыр. Яқшылықларыңны бізге бердің, синнен генә үрне қалғаныбыз. Рәхмәтім зур сиңа ұзақ яшә, бізге бит сине бик зур юаныш. Арып талсақ тормыш юлларында, син бар әлі бізге таяныш. Яшәлі әни безнең үшін, бу бит әлі гомер уртасы. Якыннарың, балаларың белән күп гомерләр булсын үтәсен. Рәхмәтем зур сиңа ұзақ яшә, бізге бит син бик зур юаныш. Арып талсақ тормыш юлларында, син бар әлі бізге таяныш. Рәхмәтім зур сиңа ұзақ яшә, бізге бит син бик зур юаныш. Арып талсақ тормыш юлларында, син бар әлі бізге таяныш. Арып талсақ тормыш юлларында, син бар әлі бізге таяныш. Син бар әлі бізге таяныш. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, шушының белән безнең бүгенге эфирыбыз ахырына якынлашты. Бәйрәмнәр котлы мөбарәк булсын. Якын кешеләрегез юлланган барлык теләкләр дә чынга ашсын. Кадерле, бик тә бәхетле булып, бу тормыш юлларында сөенеп кенә яшәүләр язсын. Һәр барчагызга да исән-имин булыгыз.
Внимание, встречайте! Открылся новый магазин детской обуви «Юпик». Мы подготовили достойный ассортимент обуви для детских ножек в соответствии с трендами сезона и необходимые сопутствующие товары. Ваш ребенок в обуви от магазина «Юпик» будет чувствовать себя комфортно в любое время и в любых условиях. Для этого наши консультанты всегда помогут определиться с выбором в соответствии с индивидуальными особенностями вашего ребенка. А наши цены не оставят вам шанса уйти без покупки. Кстати, уже действует скидка 35% на весь зимний ассортимент. Магазин «Юпик» – главный по детской обуви. Ознакаево, Ленина 24, телефон 8 917 261 0058. Именная ложка – безусловно отличный подарок на праздники и будни. В торговом центре «Шифа» заработал отдел именных подарков для самых любимых. Наши приборы смогут украсить ваш стол и послужат прекрасным подарком на долгие годы. У нас в ассортименте только качественные ложки российского производства. Также оперативно выполним коллективные заказы. Ждем вас по адресу Ознакаево, торговый центр «Шифа», улица Нефтяников, 33, телефон 8 987 173 63 95. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня. Открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Ознакаево. Шихудинова, 12Б, телефон 99 006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 392 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Ознакаево, Ленина 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Ознакаево. Отправление из Ознакаево в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНРЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес: улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.